Xayrlı kеш, uzğanatnada keng cemaatçilikne Sahih Al-Bukhari'nin hadisleri jiyintığın ekstremistik materiallar isimligine kırtı turundağı haber titrendirdi. Müslümanlar için dinin nigiz taşına ting eligi jiyintıqның Tatarstan'ın Layış rayonu sudu tarafından tıyılığı, bu hallerinin İdil boyu Bulgar devletinde İslam dinin kabul etügemin 100 yıl tulgan şırğa turu kilo tağında kübrek sıravlar tudra. Bugün бәхәсләрнең, хисле фикер алышуларының тынган шырында сүз хадисләр җыентыгының аерым тәрҗемәсен генә тыю турында барганын, ул карарның да яңадан тикшереләчәген белгән хәлдә, студиябезгә җыелган белгечләр белән дини әдәбият, дин гыйлеме торышы һәм бу өлкәне көйләү турында фикер алышырбыз. Хадисләр җыентыгы мәсьәләсе уңай хәл ителәчәк дигән ышаныч бар, әмма бу хәлләр яңа сораулар һәм каршылыкларны күтәреп чыгарды. Xayrlı kеш, hürmetli qonaqlar, topşırı dövründə siz öz fikrinizni tüymələr aşağıda bildirə alasınız. Zəngər ol kilişu, qızıl kilişmə bilgisi. Әйдәгез әңгәмәне төп сораудан башлыйк һәм вакыйгаларны бераз инде тәртибе буенча барларга тырышыйк. Рафик хәзрәт, ни өчен нәкъ менә шушы хәдисләр җыентыгы безнең өчен аеруча әһәмиятле булып тора? Чыннан да китапларны тыю инде ул күптәннән бара торган вакыйгалар дип әйтер идем мин. 20 елдан артык тыялар, һәм чыннан да алар арасында инде Бухари хадисен тыюга омтылышлар булды. Инде моннан 15 ел элек bir saytını tıydılar. Ondan da şuşu Sahih Bukhari'nin hadisleri yazılgan sayt idi. Birisi ol saytını tıyığa min bir şatlandım. İndi çünkü ol İngilizceden Sahih Bukhari'ni Google переводчик tercümeşe aşağı tercüme etilgen bir sayt bulup çıktı. Emine bu indi Sahih Bukhari'ye kilgende bizim Müslümanlar için en mühim şahane elbette indi Kur'an. Hem ikincisi elbette bizim Peygamberimizin şenliğin, onun bütün turmuşun, hem aytkan sözlerin görsetken şahane bulda bulsa, sunna diye biz indi sünnet, hadis. Hem şuna göre elbette hadislerini tüyü Müslümanlar için ol bik zor indi tiskari vakıga diye bitirdim. Кем тәрҗемәсе турында сүз бара алайда. Бу бит инде чыганакның үзен тыю турында түгел, оригинал түгел, тәрҗемәне тыю турында. Әлбәттә, шуңа күрә инде менә журналистлар нары кайбер менә бу вакыйгага нәтиҗәләр ясаганда менә Сахih Бухарины тыйдылар дигән фикер яңгырады. Шуннан да ул дөреслеккә туры килми. Ул хакта инде фикерләр шактый күп булды. Биредә сүз бары тик bir tercümeni gene tüyü turunda söz bara. Şuna göre indi. Şiksiz bugünkü günde Rusya Müslümanları için İmam Sahih Bukhari'nin hadisleri tıyılgan diye hiç de dürüst değil. Bunun münasebetleri neydi? Ne için bu автор turu kelmi? Ne için bu авторның tercümesini tıyalır? Rüstem Hazret. Bu авторның da onun birinciden автор түгел, şu tercümeşi bularak kına olanda kilip bara. Ondan soң анда менә сез күргән булсагыз 2007 елгы выпуск тыелган, аңа кадәр булганнары тыелмаган, алар әлбәттә ачык халыкта теге халык булында йөриләр. Әлбәттә инде монда ул автор үз тарафыннан бернинди безгә халыкка бернинди аңлатмалар бирмәү сәбәпле без аның асыл сәбәбен бердә әйтеп бирә алмыйбыз, ни өчен икәнлеген. Lakin кайбер фаразлар буенча инде анда искәрмәләрендә бу тәрҗемәнең үз текстында түгел, искәрмәләрендә алар дөрестән дә безнең илдә милләт ара аңлашылмаучанлыкка китерә торган, дин ара аңлашылмаучанлыкка китерә торган искәрмәләргә дип беләбез без. Искәрмә дигән вакытта без шушы тәрҗемәдә күрсәтелгән бүтән әдәбиятка сылтамалар турында әйтәбез. Сылтамалары һәм шул ук вакытта шул астында булган текстлар инде кичкенә текстларга сүз бара. Без аңлавыбызча. Монда бөтен проблема нәрсәдә? Бу тәрҗемә белән, нәкъ бу тәрҗемә белән таныш түгел, ләкин шушы мәхкәмәнең үзенең хөкемен чыгарган вакытта
нәрсәгә таянып чыгарганы турында минем кулда ул мәгълүмат юк. Минемчә, монда бастырган кешеләр арасында бик азның кулында андый эксклюзив мәгълүмат булу ихтимал. 2007 елдагы тәрҗемә турында сүз бара дип әйтелде. 2022 ел. Көтмәгәндә, кинәт кенә менә шушы мәхкәмәнең карары чыкты. Дөрес, бу вакыйгалар инде күптәннән бара, 19 елдан микән, 5 елдан микән башланган вакыйгалар, ләкин ул гомердән бирле ярар экстремистик әдәбият дип алыйк инде, әйме? Шулай дип фикер йөртеп карыйк. Кая карадылар икән һәм ни өчен тикшерелмәде, ни өчен табылмады икән алай берләр? Бүгенге көндә табылуы да минем аңлавымча Рөстәм әфәнде әйтмеш, Рөстәм хәзрәт әйтмеш, без күрмәгән мәхкәмәнең карарын. Ул турыда фикер йөртергә мөмкин түгел, мин югары судның аны үз көченә керткән карарын карадым. Анда аерым искәрмәләрдән башка. Анда инде транспорт прокуратурасы мөрәҗәгать итә бу мәсьәлә белән. Аэропортта Төркиядән кайткан пассажир 20 китап алып кайткан аркасында, димәк, бу очраклы дигән сүз. Минем үземнең уйлавымча, бундый эшләр белән катнашкалаган да булды инде. Җинаять эшләре белән дә катнашырга туры килде, экстремистик юнәлештә кешеләрне җинаять ясаган дип гаепләнгән эшләрдә. Бу бик четерекле, бик нечкә мәсьәлә. Ниндидер бер кичкенә генә шушы нан чыгып, тиз генә бер район судында рус милләтеннән булган хөкемдар тарафыннан карар чыгару ашыгычлырак булмады микән дигән уй бар. Үз көченә кергән карарны турында ул законлы түгел дип сөйләргә минем хакым юк. Бигрәк тә мин карарны күргәнем юк аны. Үз көченә кергән карар инде ул. Ул закон шикелле, законны да әйтәбез. Ул яхшымы, начармы, ул закон аны үтәргә кирәк дип закон булгач. Бүгенге көндә кергән инде ул. Әле ул үзендә тора, үз көченә кергән карар. Ләкин шуны әйтер идем мин, монда бик урынлы итеп искәртеп үттегез, Альберт, сездә, Рәфига әфәндедә, ул 2007 елгы басма турында сүз бара. Ә бит 2008 елгы басма булырга мөмкин, 2010 елгы булырга мөмкин, 1900 фәләнчә елгы басмалар булырга мөмкин. Ул басмалар тагын каядыр килеп чыксалар, очраклы рәвештә алар да шулай ук суд тарафыннан тикшеренеп, ниндидер тыелуы мөмкин. Прецедент бар да. Менә бу китап тыелган икән, менә хәзер ул тыелды. Аны нәрсә көтә алга таба? Мәсәлән, мин укыдым икән әлеге тәрҗемәне, минем белән нәрсә булырга мөмкин? Анда саклаган өчен һәм хәзерләгән өчен, саклаган өчен, тарату максаты белән чыгып бу китапларны саклаган өчен. Димәк, хәзер аны юк итәргә кирәк дигән сүзме инде? Димәк, юк итәргә кирәк. Юк итәргә кирәк дигән сүз, каядыр куярга кирәк дигән сүз. Юк, үзеңнең шәхси китабына анда әйтелгән аңлап бетермәдегез балалар. Мин әйтәм, кешеләр арасында тарату максаты белән сакланган булса. Мисал өчен генә әйтәм инде, мисал өчен нинди булса без бетерәбез инде публичный халык дип атала бит инде. Хаталанып ялгыш кына шул китапның обложкасын гына булса да берәр анда теге Россиядә тыелганмы, Россиядә тыелмаганмы берәр социаль челтәрдә чыкса, сезнең исем астында инде. Анда әлбәттә сезгә сораулар туачак мәхкәмә тарафыннан һәм башка һәм шул хукук саклау органнары тарафыннан сезгә сораулар туачак. Мен күрәм, хәзерге көндә гомумән синең куластында булган материал белән бүлешкәндә аккурат рәвештә бүлешергә кирәк, бүлешә белмәсәң бүлешмәскә кирәк. Чамаламаса. Аэропортка әйләнеп кайтыгыз, Искәндәр әфәнде, менә сезгә сорау, 20 китап тоткарланган дип әйттеләр. Транспорт прокуратурасы ягыннан башка китапларның язмышы ничегрәк, аларга сорау тудымы? Әллә шушы фәкать бер тәрҗемә генә кирәк? Юк, әлегә бит инде бер тәрҗемә, нәкъ менә шушы вакытта чыкканга гына, башкасына сорау тумады. Әмма мондый сорау моннан берничә ел элек минем аңлавымча Мөслимнең бер җыентыгы мәсьәләсендә булды. Аны ниндидер кайдадыр ерак көнчыгыштагы ниндидер бер судья ханым чыгарып, нәрсәдер аны экстремистик китаплар рәтенә керткән иде. Ул вакытта да Рамзан Кадыров таулардан кычкырды: "Әй, син анда мөселманнар алдында гафу үтендә, тиз генә китеп бар" дип. Аннары соң прокуратурада, ген прокуратурада нәрсәдер әйтеп маташкан иде. Рамзан Кадыров аларга да: "Әй, сез дә анда гафу үтенегез дә, давай, законнарыгызны тәртипкә кертегез" дип кычкырды да таулардан. Шуның белән бетте, ул китап чыкты дип беләм. Мин аны экстремистлар исемлегеннән, экстремистик әдәбият исемлегеннән чыкты дип уйлыйм. Бу юлы да менә шулай бер кызык әйбер килеп чыга монысында. Мин әле Россия төбәкләренең берсендә булса аптырамас идем. Мине иң аптыратканы моны
исламның 1100 еллыгын кабул иткәндә бөтен халык монда, бөтен Россиядан, бөтен дөньядан кунаклар чакырып бәйрәм иткән вакытта, шушы бәйрәм чорында ислам кабул итүнең юбилеенда шушы карар чыгаруы моның абсурд, әйеме? Һәм ул Татарстан югары суды шуны раславы минем өчен бу ниндидер абсурд. Биткәнмени анда кайдадыр Калуга суды яки анда башка төбәк суды. Бу безне әзрәк кенә сәяси яктан ислам дөньясында без иң зур ислам республикасы, бу безне ислам дөньясында бераз гына хурлыклы хәлгә калдырды. Менә мине шунысы борчый бу очракта. Менә гомумән тыелган дини китаплар, алар күпме, Рафиг әфәнде? Олар менә юстиция министрлыгының зур исемлеге бар. Ул исемлектә 1000дән артык китап бар. Инде күбесе мөселманнарның китабы. Ул исемлекне шуңа күрә һәр вакыт карап барырга кирәк. Ләкин ул исемлекнең теге бәгънәсезлеге шуннан гыйбарәт, аңар өстәлеп бара, нинди дә булса система юк. Шуңа күрә аны һәр вакыт яңа баштан карап утырырга, тикшерергә ул кермәгәнме. Ул исемлек әлбәттә гел артып бара инде. Шуңа күрә ул теге bir тыю система инде ул, ләкин система дип тә әйтү дөрес түгел, ул тыюның бер тәртибе юк. Чөнки әйткәнемчә инде ул 20 елдан артык бара инде ул тыюлар. Бара. Инде мөселманнар һәр вакыт мөрәҗәгать итәләр. Әйткәнемчә менә ул Бухаринда тыюга бер омтылыш булып алды үз вакытында. Хәтта безнең Абдрахим Утызимәнинең бер хезмәте кергән инде. Ул вакытында инде Равил Гайнетдин әзрәк чыгыш ясап, Утызимәнинең хезмәтен исемлектән алдылар. Монда без инде менә дин әһелләре, диния нәзарәтләре, әйдәгез менә аны бер системага кертик дип бу проблеманы күтәргән идек. Чөнки эксперт дигән экспертлар юк. Белгечләр белән хәлләр ничегрәк, Нурулла хәзрәт? Дини әдәбиятны аңлатып барырлык, шушы ук юстиция министрлыгының исемлекләрен карап барырлык, халыкны бераз агартырлык, моңа карамагыз, моны таратмагыз дип әйтерлек безнең гыйлемле кешеләребез бар бүгенге көндә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Монда килер алдыннан адвокат белән күрешергә туры килде, Нагиев, Руслан Нагиев белән. Ул бу эшне алып барды бит инде. Һәм аннан турыдан-туры мәгълүмат алдым мин. Ул әйтә, Сахих Бухариның тыелу сәбәбе 3 хәдистә диде, искәрмәдә түгел. Ягъни Абдулла Нишинның тәрҗемәсе искәрмәсендә түгел, ә нәкъ 3 хәдистә. Димәк, монда тыелган була турыдан-туры хәдисләр аркасында, искәрмә аркасында түгел. Ул хәдисләрдә әйтелә инде христиан яһүдләрнең мөселманнардан теге түбәнрәк итеп күрсәтелә дип, мөселман халкының ислам диненең өстенрәк күрсәтелә дип инде менә шуны сәбәп итеп алалар. Шуңа күрә дөрес әйтелде, әгәр дә Сахих Бухарины кем генә тәрҗемә итсә дә, бу хәдисләр булса ул җыентыкта, ул нисхә шулай ук тыелачак, әгәр экспертизага эләксә. Алай хәдисләрне төшереп калдырып җыентык бастыру дөрес. Андый тәҗрибә бар. Юк, туры килә ул. Бөтен җыентыклар, тулы җыентыклар гарәпчәдә бик сирәк, русчалар бөтенләй юк. Монысы ярый, монысы ярамый булып чыганы юк. Шуңа күрә ул русча кирәге дә юктыр дип уйлыйм мин. Өстәмә кертеп әйтим әле, сез сорау бирдегез, бер генә шушы Сахих аль-Бухари гына тыелганмы дип. Ул карар буенча анда тагын 2-3 китап бар. Аларда шулай ук тыелган. Һәм бер китап тыелмаган. Шушы кайткан китаплар турында сүз бар. Алар күрсәткән бер китап тыелмаган, өчесе хәтер ялгышмаса тыелган. Тәфсире алып карыйбыз икән һәр диннең китапларын, әйеме, анда башкалардан һәр диннең аның бер шундый өлеше бар. Ул дин бары тик үзен башкалардан истин санаганда гына яши ала. Бу һәр диннең нигезе, әйеме? Мин мәсәлән бер тапкыр Союз каналына эләктем. Анда сорау бирәләр, андагы хәзрәтләренә, инде аларның хәзрәтенә. Менә ди башка ди мөселманнарның мәчетен төзелергә ярдәм итсәң буламы ди безгә насари кешесенә, христиан кешесенә. Юк ди, без аларның ялгышуларында ярдәм итәргә тиеш түгелбез ди. Ягъни алар безне ялгышуларда дип саныйлар, без аларны ялгышалар дип саныйбыз. Һәм башка шулай ук бара торган әйбер. Монда аннан соң моны контекстта карарга кирәк. Пәйгамбәр галәйһиссәлам яшәгән ничәнче гасырда һәм без бүген 21-нче гасырда. Без аларны ул формада кулланабызмы, юкмы ул хәдисләрне? Шуңа күрә ул хәдисләр теге вакыт морале белән бу вакыт морале, теге вакыттагы моральны
бу вакытны кына куеп карау бара хәзер, әйеме? Һәм бу бер дә тамырдан дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә монда булырга тиеш, менә экспертлар турында сүз башлаган иде. Монда бер нинди дә дини булмаган кешеләр монда кул тыгарга тиеш түгел. Белгечләр дип әйтәбез бит инде. Үзебезнең имамнар хәл итәргә тиеш. Шулай лаеш суды алар Мәскәү Ислам институтына мөрәҗәгать иткәннәр, анда да белгечләр табылмаган. Алайса анда да табылмагач, ул белгечләрне каян алырга? Линар әфәнде, белгечләр темасы юк дигән сүз ул әкият кенә. Имамнарны җыеп китерергә безнең Болгар академиясе бар. Каян шакырсаңнар? Юк, андый әйбер була алмый. Алар сәбәбен белгечләр юклыкта күрәләр бит сәбәбен. Белгечләр алар гомергә булмады, булачакта юганын суды эшләрен башкарган вакытта бик күбесе мине гафу итсеннәр әлбәттә. Күбесе бәхәсле белгечләрнең нәтиҗәләре кайсы өлкәдән карасанда. Шуңа күрә бер нәрсәне әйтеп узам, Искәндәр рөхсәт ит. Моннан бик күп еллар элек Совет чорында бер бик күренекле сәнгать эшлеклесен порно материаллар саклаган өчен җинаять җаваплылыгына тарттылар. Һәм монда ул чит илгә барып кайтканнан соң Кама Сутра китабын таптылар. Һәм белгечләргә мөрәҗәгать ителде прокуратура. Казан университетының профессоры шундый нәтиҗә бирде. Кама Сутра ул памятник древней индийской культуры. В нашей советской действительности это порнографическое произведение. Шул нәтиҗә нигезендә ул кеше утырып чыкты. Бүгенге көнгә күчереп карау нәтиҗәсендә. Бүгенге көндә менә бүген башка халәткә күчереп карау нәтиҗәсе менә. Башка халәткә күчереп карау нәтиҗәсе. Монда да эшләр шуңа таба бара, ләкин менә сәясәт фәннәре доктор буларак Рафик хәзрәт урта гасыр текстларының кайсысын гына алсак та, шул ук Макиавеллиның текстларын алсак та, аларның күбесендә әйтик инде кемнедер өстен кую, кемнедер кимсетү турындагы сөйләшүләр алып барулар, алар норма санала. Урта гасыр әдәбияты турында әйтәбез икән. Монда ни өчен без сөйләшергә тиеш җыентыктан ул хадисләрне шүпләп алып төшереп калдыру турында? Юк, монда менә урта гасыр дип хадисләргә шулай дип әйтү бик күп ни булмас инде. Чөнки хадис ул безнең өчен инде урта гасыр түгел, гомумән төп чыганакларның берсе Коръән белән. Шуңа күрә әлбәттә хадис урта гасырда җыелган, топланган дип әйтә алмыйм, чөнки ул безнең пәйгамбәребезнең тормышына кагылышлы вакыйгалар, аны әйткән сүзләрен туплаган. Әлбәттә менә биредә беренчесе белгечләр турында. Белгечләр бар, бүген җитәрлек. Менә безнең уку йортында бар, Ислам академиясе дә бар, башка, ләкин мин ректор буларак шуны әйтәм, мин аларның күбесенә инде бу процессларда бик катнашырга тәкъдим итмим. Чөнки бит әле ул язу гына түгел, судка чакыру, чыгыш ясау, киң җәмәгатьчелек бар. Аннары инде теләсә кем яза башлый, менә шулай каршы чыкканнар дип. Шуңа күрә әлбәттә менә белгечләр инде бу процесста бик тәп катнашмыйлар. Сез булмагач тагын кемнәр? Кемнәргә фикер җиткергән? Юк, менә судлар да бик сәер бит инде. Беренчедән район судлары, аларның вәкаләтләре инде бу хадисләрне тиярга җитә торгандыр инде чөнки тигач. Ләкин алар бөтенесе җибәрәләр лингвистик анализ дип. Менә мин һич аңлый алмыйм инде дини китапларда лингвистик анализ, психологик анализ, ягъни ул психологик яктан ул кешене куркытмый микән дигән. Ничек аннары диннәрнең өстенлеге дип менә Искәндәр әйтте инде ул. Әлбәттә, менә өстенлек дип әйтү ул бик коррект түгелдер инде. Без үзебезнең дин хаклы дин дип әйтәбез. Башкаларда уникальлеге турында дин булмый. Линар әфәнде, менә сезгә ниһаять шират җитте дип әйтергә кирәк. Менә безнең бит инде Коръән кебек дини китапларыбыз, аларны закон буенча тыярга ярамый. Аларның үзләренең урыннары бар. Менә дини китаплар, башка дини китаплар. Аларның нидер аерым бер статусы бармы? Аларга ул статусны бирү кирәкме сезнеңчә? Гомумән китаплар мөфти өзенең әйткән сүзе бар, бер Коръәнне аңлатыр өчен языла дип тә инде шундый бер ни бар, гыйбара бар. Ничек кенә булмасын, күп китаплар алар языла диннең нигезен өйрәтәм дип кенә. Мәсәлән, алып карагыз, шул ук Әхмәт Хади Максудиның 100 елдан артык китабы яшәп килә. Ул нәрсә турында? Әхмәт Хади Максудиның Гыйбадәтул Исламия. Тахарат алгайрынабыз, намаз укыйрынабыз. Кем генә укып карагысыз, менә монда залда утыручылар, алар берсә теге бу китап начар дип әйтә алмый, шулай бит. Чөнки нигезендә гади әйберләр. Һәм күп китаплар дөреслектә шуны өйрәтә дә. Ләкин бар бераз гына зурак рангтагы китаплар. Коръәнул Кәрим 23 ел дәвамында ингән. Пәйгамбәребез шул 23 ел дәврендә ниндидер сүзләр әйткән.
нәрсәгәдер ул рөхсәт биргән, нәрсәдер ул тыйган. Һәм без сөннәт дип әйткәндә, ул сөннәтләр әлбәттә кергән хадисләргә. Ягъни хадис ул ниндидер сүзләр генә түгел. Ул ниндидер текстлар гына түгел. Ул бит инде пәйгамбәребезнең яшәү рәвеше. Ул менә моны тыйган, ул менә моны эшләгез дип әйткән, кайбер чакта хәтта ки дәшмәгән. Һәм төрле кеше аны төрле чаңларга мөмкин, ни өчен ул дәшмәгән? Тыйганмы ул аны, тыймаганмы? Шуңа күрә инде хадисләрдән, Коръәннән читтәрәк китсәк, калган китаплар да алар артык әллә нәрсә аңлатмый. Алар шул хадисләрне аңлата. Менә без әйттек, бу тыелган китап, әлбәттә бәлки кемдер укып карагандыр, кемдер укып карамагандыр. Хадис үзе бар, бер шәрехләмәсе. Нәрсәне аңлата бу? Әгәр дә китапта хадис китерелеп, ул шәрехе аңлатылмый икән, ничек итеп без үзебезнең акылыбыз белән ул хадисны аңларга тиешти? Һәм бигрәк тә бу очракта инде без тәрҗемә генә кылганда бик тә сак булырга тиешбез. Шуңа күрә калган китаплар ул калган китаплар, ул алар дөрестлектә бәлки хәтта ки аның кадәр тикшеренү үтмәсә дә куркыныч түгелләрдер. Ник дигәндә әйткәнемчә, шул Әхмәт Али Максудиның китабында яки Мугаллим Сәнин алып карасагыз, ул алфавит өйрәтә. Анда артык бәйләнер әйбер юк. Без алфавит кына өйрәнәбез. Ләкин алфавит өйрәнеп без ахырдан ачабыз шушы Коръәнне. Коръән укырга өйрәнәбез. Хәзер инде киләбез Сахих Бухарига мәсәлән. Иҗмах ас-Сахих дип атала бит инде аның китабы, ягъни теге оригинал дип әйтик инде, ягъни сахихлар гына җыелган китап дип әйтик инде, җыелмасы дип әйтик инде. Әлбәттә менә Рафи хәзрәт әйтмешли, аның бүгенге көндә бәлки хәтта ки үз гарәпләрендә дә тулы бер үз китабы юктыр. Бүгенге көндә Татарстан ничә ел рәттән тәрҗемә кылып, өйрәнеп, күрше мөфтиятләргә җибәреп, тәрҗемәләрне ни бары менә 2020 елда гына Зубдатул Бухари дигән китапны тәрҗемә кыла алды. Әйе. Зубдатул Бухари 19-нчы ел гасыр галиме Умар Дияуддин ад-Дагыстани тарафыннан шул ук Җамих ас-Сахихтан алган хадислар. Сойланмагына. Менә без әйттек, сез әйттегез, алайса кайбер хадисларны төшереп калдырырга да, чыгарыргамыни дип. Бу зур галимнәр, алар мәсәлән уйлаганнар, бу хадисны аларга кирәк, бу хадисны ни өчен? Мәсәлән, бу хадис алар инде әлбәттә үзләре беләләр. Мәсәлән, безнең генә акыл җитми аңа. Сезнең менә бу эш тәҗрибәсенә килик әле. Шуңа күрә менә инде кайтабыз безнең тәҗрибәгә. Җыйган вакытта сез берәр төрле экспертлар аша уздыгызмы? Сезгә килеп сорау бирделәрме, тикшерделәрме? Дөреслектә яхшы практика барлыкка килә башлады. Мөфтияттә бүлекләр бик күп бит инде. Мәсәлән, казият бүлеге бар. Бар гөләмәләр шурасы, бар шәригать бүлеге дип әйтик инде. Һәм шулай ук экспертлар советы бүлеге бар. Әлбәттә, анда шул ук бәлки Риудан, бәлки Биядагы укытучылардан зур-зур галимнәрнең кергән бер өлеше. Әлбәттә, ул кемгә кирәк? Мөфтияткә барып белешә ала, кемнәр анда керә мәсәлән. Һәм бу экспертный совет дип әйткәндә күз алдына китерергә кирәк. Коръән әйткәнемчә 23 ел дәврында ингән икән. Ниндидер бер гарәп телен белгән кешесе генә барып, мин гарәп телен бик яхшы беләм, һәм мин аны Коръәнне тәрҗемә кылам дип, тәрҗемә кыла алмый. Моның өчен лингвист та булырга кирәк. Моның өчен пәйгамбәребезнең дә сирасын белергә кирәк, тарихын. Иңү сәбәпләрен дә белергә кирәк. Моның өчен фикхны да, гакыйданы да белергә кирәк. Моның өчен бик күп нәрсә белергә кирәк. Бер кеше моны эшли алмый. Димәк, тәрҗемәгә тотынган вакытта ук инде ниндидер ценз бар, ниндидер сойлап алу бар дигән сүз. Әлбәттә, менә әйдәгез кайтып калыйк үзебезнең Татарстаныбызга. Алхамдулилла, безнең бар 4 фикхи мәзһәбебез. Безнең Татарстаныбызда Абу Ханифа мәзһәбе. Бар безнең 2 гакыйда мәзһәбебез. Матурidi һәм Ашари. Безнең Татарстаныбызда Матурidi буенча гакыйда, ихтиқат буенча барабыз, алар буенча. Алар гомерләрен багышлаганнар гыйлем алырга. Бүгенге көндә бер кеше алар иҗтихатына җитә алмый. Шуңа күрә берничектә экспертлардан торган, ягъни бик күп галимнәрдән торган советтан башка бер генә китапны чыгарып булмый. Ник дигәндә, хәтта ки шул хадисны тәрҗемә кылганда да, син тәрҗемә кылырсың гарәп теленнән генә. Пәйгамбәребезнең тормышын белмәсәң, ни өчен аны әйткәнен белмәсәң, синең тәрҗемәң гомумән бүтәнчә булырга мөмкин. Һәм әлбәттә син тәрҗемә кылдың, мин Сахих Бухарин тәрҗемә кылдым чыгарырсың. Син тәрҗемәң хәтта ки якында килми пәйгамбәрбез әйтергә теләгән сүзгә. Һәм ни өчен менә барлыкка килә шундый кайчакта кызганыч хәлләр. Монысын инде рекламадан соң белербез.
Тагын бер кат хәерле кич, Таяну нуктасы студиясында Сахих әл-Бухариның хадисләр җыентыгы турында һәм гомумән дин гыйлеме торышы турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Нурулла хәзрәт, ни өчен менә шушындый бик кискен вазгыятьтә без һаманда үз сүзебезне әйтә алмыйча калдык дип саныйм мин, без өлгерми калдык һәм Искәндәр әфәнде әйтмешли, каяндыр таулар арасыннан Рамзан Кадыровның тавышы ишетелгәнен көттек, шуннан соң гына башланды, туктагыз әле уйлап карыйк дигән әйберләр. Ни өчен безнең тавыш ишетелмәде бу очракта? Сорауга җавапны без бер видеоязмадан соң дәвам итәрбез. Сәлах Межиев, Чечня Республикасы мөфтиенең сүзләрен тыңлаганнан соң сезгә сүз бирербез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Благая весть для всех, кто переживал по поводу вопроса запрета определенного издания Сахих аль-Бухари в переводе Нирша. Благодаря вмешательству главы Чеченской Республики, героя России Рамзана Ахматовича Кадырова, администрация президента России взяла под контроль этот вопрос, и в ближайшем, скорейшем времени этот вопрос будет решен. Будет решен в положительную сторону. Как Сахих аль-Бухари, конечно же, он не запрещен, потому что выпускается Сахих аль-Бухари в России, есть такие переводы, которые выпускаются, и они не запрещены. Но тем не менее, этот вопрос будет решен, и все сборники хадисов, общепризнанные комментарии священного Корана, труды, великие труды ученых 4 мазхабов, которые являются каноническими, не запрещены и не будут запрещены в России. Менә бу сүзләрне ни өчен без Чечня Республикасыннан ишетәбез икән? Гел. Безнекеләрдән түгел. Бу күбрәк тарихи һәм сәяси мәсьәлә иде, дөресен әйткәндә, чөнки монда менталитет турында сүз бара. Кавказ халкы башта эшли, аннан соң уйлый. Татар халкы башта уйлый, аннан соң эшли. Һәм татар халкының шундый үзенчәлеге бар, хәзер озак уйлап та бер нәрсә эшләми торган гадәте бар. Хәзер инде ул безнең менталитетка керә башлады. Шуңа күрә бу татарларның бер хәйләсе дип әйтик инде. Бер караганда безгә таяк башы төшә күрмәсен, безгә зыяны килә күрмәсен дип эшләнгән эшләр бу. Күп мөфтиләр бит инде безнең татарлар Кавказдан кала дип әйтик инде. Ләкин шул ук вакытта икенче ягы да бар. Рамзан Кадыров әйткән икән, Чечня мөфтие әйткән икән, бәлки калган мөфтиләрнең моңа кушылып тавышланып йөрү дә кирәк түгелдер. Чөнки әйтелде, уңай хәл ителде, теге искә даирәләргә кадәр җиткезелде бу мәсьәлә, аннан уңай җавап килде. Димәк, монда инде тагын шушы теге после драки кулаками не машут дигән шикелле, аларга кушылып, менә мин дә әйтим әле дип, монда йөрүнең инде кычкырып йөрүнең бәлки файдасы бар. Бик уңайлы позициядә булып чыгабыз түгелме? Без юк, бер секунд, моны бу әйбер белән мин килешә алмыйм, әйеме? Ни өчен килешә алмыйм? Чөнки без бер тапкыр инде муслим хадислар буенча, нан килгән хадислар буенча ул бер тапкыр булды инде андый әйбер. Ул вакытта да аны контрольгә алдылар, генераль прокуратурада һәм башка да, һәм бүген тагын шушы әйбергә шулык тырмага басты, әйеме? Гомумән алганда шуңа күрә булырга тиештеге вакытта ниндидер экспертлар иде, каяндыр килгән әйеме, анда теге ниндидер бер әле православ рухани иде булса кирәк. Монысында тагын ниндидер экспертлар, дөньяви кешеләр әйеме. Шуңа күрә бу әйберләр булмасын өчен кайсыдыр мөфтият үзенә җаваплылык алырга тиеш һәм экспертлар советын, шурасын төзеп куярга тиеш. Шуннан соң гына нәрсәдер булачак. Мондый проблемалар гел булачак һәм моны закон дәрәҗәсендә кертергә, шушы шуралар ашагына узганны карарга, менә закон дәрәҗәсендә моны дәүләт думасы аша уздырырга кирәк. Нурулла хәзрәт тыңлап бетерик, чөнки фикер бүленде. Сүзне бетерер идем, чөнки монда ничектер теге бүлдерә башлагачтан, бу инде бәхәс итәргә мәсьәлә түгел, без бөтенебез бер якта дип әйтик инде. Әйтәсем килә, тагын шуны да истәп, менә бу Сахих Бухарилар яки башка китаплар, гыйльми китаплар дип әйтик, ул бит киң даирә өчен чыккан китаплар түгел, алар баштан ук. Алар галимнәр өчен басылган китаплар. Мәсәлән, Бухари үзе дә үз китабы белән яшәми. Ул иң дөрес хадисләрне белсә дә, ул яши Шафигый мәзһәбе буенча. Проблема нәрсәдә? Ул мухаддис, ягъни хадисләрне җыючы, ләкин ул хадисләрне аңлатучы түгел. Шуңа күрә һәрбер хадисны аңлатыр өчен аның үзенең галиме бар. Бу мәзһәб галимнәре булып чыга. Менә безгә әйтелгән мәзһәб галимнәре. Мәсәлән, Имам Ахмад берсендә киләдә мәчеткә Имам Шафигый биргән дәрескә кереп утыра. Аннан сорыйлар: "Нишләп син Имам Шафигый дәресенә кереп утырдың? Теге бүлмәдә хадисләрне өйрәтәләр. Ул бит турыдан-туры белем чыганагы шуннан өйрән дигәч, Имам Ахмад әйтә: "Хадисләр һәр вакыт булачак ди, ләкин бу хадисләрне аңлаган кеше шушы гына ди."
Менә шулай итеп, бу хадисләрне теге кеше кулына килеп ләксә, гади кеше кулына, чыннан да проблема тудырырга мөмкин ул кеше өчен инде. Һәм практикада, тәҗрибәдә халыкка аңлатырга кирәк, һәм ул дини кешеләр арасында ул аңлатылган әйбер, китапларны бары галим кеше белән генә өйрәнергә. Укыган вакытта да галим укып, аңлатып барырга тиеш. Менә шулай иткәндә, бу проблемалар әлбәттә инде булмас та иде. Ләкин менә кичәге сүзне дәвам итеп, Руслан Нагиев белән хәзер әзерләнә китаплар, менә бу кичә мөфти дә шулай диде. Шушы китапларны бернинди аңа карата иммунитет булачак. Бер тапкыр кабул итәбез. Аларны кабул итәләр дә, бүтән аларны инде тыймаячаклар. Баксаң, Коръәнне яклап бит инде ул кабул ителде канун. Коръән Библияга кагылырга ярамый. Ул вакытта президент Владимир Владимирович шуны яклап чыккан иде. Ләкин ул вакытта кызык булган икән. Христианнар унар китап биргәннәр, тимәсеннәр дип. Буддистларның да унар томнар китаплар биргәннәр, тимәсеннәр дип, бу безнең изге китапларыбыз дип. Ә мөселманнар биргәннәр бер Коръәнне генә. Ягъни ул вакытта без алга карый алмаганбыз. Әгәр дә шул ук вакытта без инде безнең динебез Коръән генә түгел, сөннәт дип искә төшереп без ул хадисләрне дә шул вакытта тапшырган булсак, бүген мондый проблемага без килмәгән булыр иде. 15нче елда хәл ителгән булыр иде дип әйтә алабыз. Бер генә мәсьәләне әйтеп үтәсем килә. Менә тыелу-тыелмауга килгәндә, әлбәттә, сез әйткән фикердә резон бар анда, ләкин ул киләчәктә цензурага әйләнеп кайтачак. Без аның аша 100 ел элек, 150 ел элек үткән әйбер инде, 100 ел электә, 150 ел электә кискәләп чыгарга тырышканнар төрле китапларны. Бу булган хәл. Ләкин бүгенге көндә теге экспертлар булуы, шушындай фикрияләр булуы, һәм алар шушы китапларны карап чыгып, аларга ниндидер бәя бирүе яхшы, ләкин китап чыга берәр авторга карата. Ул экспертлар арасында тискәре мөнәсәбәт барлыкка килсә, ул автор гомерендә дә бер китап чыгара алмаячак. Ул автормы, тәрҗемәчеме, хезмәткәрме, ниме үрчеткәндә, онда теге мөһим түгел. Һәм шуңа күрә менә монда безнең татарларныкын күбесе әйтте, менә инде татарлар ягер битмәде. Алар шул ук Ниршаның тәрҗемәсе, 2 томлык тәрҗемәсе. Равил Гайнуддин монда аны искә алырга мәҗбүр инде. Ник дисә, ул дөрестән дә 2001 елны бастырырга Хайр Фатиха биргән. Монда бөтен проблема нәрсәдә? Алар менә никтер бастырырга Хайр Фатиха бирде. Ул вакытта әле Совет муфтиевның рәисе ул. 2001 елгы издание үрчәтәм. 2001 елгы изданиегә калышты бер көндә сүз юк хәзер көндә. Равил Гайнуддинның Хайр Фатихасында китапның эчендә тора. Китапның башында тора. Никтер бул тенденция бүтән китапларга кагыла, бигрәк тә теге муфтилар шурасы дип әйтгән татарча. Муфтилар шурасында чыгарылган беренче китаплары рәтле чыга, аннан соң китә 2нче, 3нче, 4нче, бу зихнем буталмаса, әллә 7нче, әллә 9нче издание бит тыелганы. Беренче издание түгел. Беренче издание 2001 елда чыгарылган. Анда Равил Хәзрәт Гайнуддинның Хайр Фатихасы барансы. Димәк, күбрәк чыккан саян сыйфаты киме дигән сүзме? Үзгәрә. Китаплар. Yok. Менә фикр буенча, Сотта нинди китапны ала инде таба шуны тыя. Мин әйтеп бетерәсем. Очраклы рәвештә. Мин башка китаплар, мин хадисләр китапларны бәйләнәсе килми гомумән. Менә бу китапны да бик яхшы китап, ләкин ул 6дан 1 өлеше генә Бухариның. Менә монда 6 том булырга тиеш. Бер Бухариның тәрҗемә ителеше менә безгә мин теге гаип белмим. Безнең бу иң зур нигә Аллаһ боерса ул теге мирасның сокровищницасына яки хазинасына әйләнер дип инанам мин. Киләчәктә рус телле дини китапларның дөрестән дә канонизированный китапларның берсе булыр дип инанам. Менә бу китапның мин Аллаһ боерса. Аның буенча гыйбадәтләр кылыныр дип инанам мин рус телле халыклар тарафыннан. Ләкин татарларның Аллаһка шөкер бөтен җыентыкларга безнең революция кадәре җыелган һәм тәрҗемә ителгән хезмәтләр бар, юк түгел. Чын татар теленә. Башка җыентыклар турында сөйләшик әле. Бәхәс уята торган китаплар, алар менә бүгенге көндә бармы? Аның авторлары кем? Аларны кем тикшерә, Рафик әфәнди? Юк, менә Сахих Бухари бәхәс уяткан китап дип беренче әйтә алмыйбыз инде. Ул бит менә аны аңлатудан тора. Менә революция кадәр бит инде мин татарларны монда әйттеләр инде, безнең татар бабаларыбыз, алар бик теге мудрый булганнар.
менә Коръәнне тәрҗемә итү рөхсәт ителмәгән. Тәрҗемә юк. Революция кадәр. Муса Бигиев тәрҗемә иткән, ләкин аны да инде җигач типографиядә чәчкәннәр, бастыртмаганнар. Шуңа күрә ул менә аның мантыйгы нидән гыйбарәт? Әгәр дә син Коръәнне аның үз телендә гарәпчә укый алмыйсың икән, шуңа күрә сиңа тәрҗемә нәрсәгә? Менә ул Коръәнне яхшы белгән дин белгечләре бар, алар тәфсирләр язалар, менә шул тәфсирләр нигезендә син Коръәннең эчтәлеген дөресрәк аңлыйсың тәрҗемәгә караганда дип аңлатканнар, һәм шуңа күрә инде менә безнең Ногмани, Хамиди, Иманкулы кебек бик яхшы тәфсирләрбез бар. Һәм менә бөтен мөселманнар, гади мөселманнар, Коръәндәге гарәп телен белмәгән, алар инде үз тормышлары менә шу тәфсирләргә таянып Коръәнне аңларга тырышканнар. Аннан соң хадислар буенча да тәрҗемә инде менә 40 хадис Нававиның һәм башкалар бик сирәк булган. Хадислар менә Рөстәм хәзрәт әйтте инде, ул иншалла кайчан булса да тулысы булыр. Мин менә әйтәм инде, менә ул булмаска тиеш ушча. Рөстәм хәзрәтнең бик кызыклы бер сүзе яңгырады. Без цензура иш әйберләрне моннан 150-100 ел элек үттек инде дип әйтте ул. Бу дин өлкәсе турында сөйләшкән вакытта, әлбәттә. Ләкин монда мин килешеп бетмәс идем. Әйтик, бүген без Искәндәр әфәнде белән искә алдык Нургали Хәсәнов дигән шәхесне. Ул мөфти булмаса да, Госманлы ягыннан Госманлы ордены алган кеше, ул вакыттагы империянең иң югары бүләге. Һәм инде монда кайткач, патша тарафыннан шулай ук алтын медаль белән бүләкләнгән кеше. Ике яктан да дип әйтик инде. Шулук тагын бер генә фикер, Сатыш мәдрәсәсе, хәзерге Саба районындагы Сатыш мәдрәсәсе кадими мәдрәсә санала, һәм анда шундый очрак була, инспектор килә, шушы мәгариф эшләрен тикшерә торган инспектор, һәм андагы мөдәрриснең өстәлендә күрә тыелган, дөресрәге исемлеккә кертелмәгән китапларны. Шулай ук Төркиядә каямма кайткан. Инспектор аларны күрә, һәм алар шушы мөдәррис белән матур гына әйтеп шәй эчәләр. Һәм инспектор бер нинди дәгъва белдермичә, тавыш күтәрмичә матур гына кайтып китә. Чөнки бу мөдәррискә аның ышанышы бар, һәм бу мәдрәсәдә белем бирү процессы дөрес бара дигән фикер белән ул шыпырт кына кайтып китә. Бүгенге көндә дин өлкәсенә миңа калса караш андый ук теге сыйпап кына тора торган түгел. Ышанычлымы караш? Беләсезме, менә бу мәсьәләгә килгән вакытта Кадыровның мөрәҗәгатенә әйләнеп кайтыган. Мин үземне көчле сәясәтче дип санамыйм. Мин ул өлкәдә үземне белгеч дип санамыйм. Ләкин мин шуны әйтер идем. Искәндәр әйтә, менә ул 15 ел элек мондай хәл булды инде ди, ул вакытта да менә шулай сүз чыкты, менә татарлар чыкмады, мондагы мөфтиләр чыкмады моңа каршы ди. Бәлки алар зирәгрәк булганнардыр чыкмыйча. Ничек уйлыйсың? Ул вакыттагы заман белән, ул вакыттагы җәмгыять белән бүгенге җәмгыятьне без чагыштыра алабызмы? Бүгенге вазгыятьне без чагыштыра алабызмы, Искәндәр? Юк, без бер әйберне әйтәбез. Без тегендә Көнбатышта без шул мәсьәләләр буенча ниндидер каршылыклар килеп маташкан вакытта, монда тагын каршылыклы ниндидер учаклар ясарга тиешме? Кадыровның абруе җитәрлек иде, ул администрациягә анда чыкмыйча да әйтә аладыр. Безнең мөселманнар моның белән риза түгел, карагыз әле, игътибарлырак булыгыз әле дип әйтә аладыр бит уларны шулай дип. Ул барып җитәдер җитәкчеләргә. Һәр милләт үзен үстерергә тиеш. Әйме, Россиядә татарлар гомер-гомергә ислам динен үстерүче, өйрәтүче һәм төп мөселман кавымы булып саналган. Без таратучы булганбыз, әйме? Һәм без шушы позициялардан артка чигенә башладык. Без инде башка республикалар, бездән соң әле 250 ел элек кенә ислам кабул иткән халыклар инде безне якларга мәҗбүрләр. Кайдадыр яулыкка бәйләнәләр, өстән Рамзан Кадыров таулардан кышкыра, аның тавышы яхшырак ишетелә, безнекеләр монда авызларына су кабалар, әйме? Кайдадыр Ирак көнчыгышта башлана, тагын Кадыров кышкыра. Бу юлы да тагын Кадыров кышкыра. Без үзебез кайчанда булса, нәрсәдә булса эшләргә өйрәнәбезме? Әллә мискин кавым булып яшикме? Менә сез әйткән позиция мин мискинлек дип саныйм. Көнбатышта да шуннан башларлар. Шуңа күрә мин тагын бер әйберне әйтәм, мискинлек дип саныйм моны. Икенчедән, монда бу очракта мин һәр китапны тикшереп чыгарырга дигән сүз әйтмәдем. Хәзрәт әзрәк кенә дөрес аңлап бетермәде мине. Рөстәм хәзрәтнең ни өчен һәр китапны түгел, нәкъ менә судлар өчен без экспертизаны татар җирлегендә ясап куярга тиешбез һәм бөтен китапларны без монда ясап куйсак, Татарстан дини нәзарәте каршысында бөтен китапларны экспертлар советы карап,
судка біз жибәреп тұрсақ, әйеме судтан әгәр дә проблемалар келіп туган очракта, монда бер нинди дә проблема булмас иде. Без аны дөрес бәяләр идек. Күп очракта ул китаплар безнең бабаларыбыз үзе безнең татар галимнәре язган яки алар әзерләгән китаплар булалар. Искәндәр, бу өчен барлыкта әйтелмәле, закон буенча аңлатып әйтелмәле сезгә. Ул бит судлар эштә каралган вакытта процессуаль закон нигезендә каралалар. Процессуаль закон нигезендә экспертлар билгеләнә. Анда чикләү булырга мөмкин түгел. Татар шурасында гына булырга тиеш дип әйтеп. Бүгенге көндә аның өчен бөтен законнарны бузарга кирәк, процессуаль законнарны үзгәртергә кирәк. Ул бит булай дип кенә безнең уй белән генә алай булырга тиешле түгел. Димәк, экспертлар советы булдырып кына бу мәсьәләләрне хәл итеп булмый. Экспертлар тәсә каян алырга мөмкин. Хәзерге законнар буенча экспертлар тәсә каян алырга мөмкин. Ул очракта андый була алмый. Динне белмәгән кешегә дин өйрәттер алмыйбыз бит инде без. Эксперт намуслы рәвештә ярар икенчесен экспертлар советы дис. Экспертлар советы әгәр дә ул бөтен китапларның адвокаты булса, китапларның яклаучысы дигән сүз була. Әгәр дә экспертлар советы дигәндә ярар, әгәр дә экспертлар советы дигәндә экспертка или экспертлар советына аның рәисе була, как обычно инде, аңа китап бирсәләр начар китапны, ул аңа начар бәя бирсә, без бит аны үттек, безнең хәзрәт теге монда ялганларга ход бирмәс, күпме ниләр эксперт буларак галимнәребез, татар галимнәре, эксперт буларак нитләр мәхкәмәләргә йөрделәр. Менә бу мәсьәләгә бирелгән бәясенә каршы булган кешеләр аларга теге телеграм страничкаларына не белән теге ягъни суд узганнан соң каныгу башлана. Судтан соң алың ул кешегә ул кешенең көне калмый. Төрле кызыклы ягын ачтыгыз Искәндәр әфәнде. Намуслы юк. Сез әйдә монда әкиятләмә. Намуслы эшләүдә түгел, җәмгыятьтә битерле фикерләр. Ул намуслы эшләсә, кемдер аны намуслы түгел дип саный. Ул шуңа күрә экспертларга мәсәбә. Кемдер өчен намуслы булырга мөмкин. Ник дисәгез, аларның теге әйтеп торам бит, ул вакытта ул без аңлаша безнең халык, татар халкы үтте, татар галимнәре үтте. Анда бит кешеләр төрмәгә утырдылар. Шуңа күрә аларның дуслары, туганнары, без сезне үтерәбез, без сезне барып табабыз. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә саклау белән. Рөстәм хәзер, ул яктан гына түгел. Без хәзер хисбут тахрирчелек һәм тыелган оешмалар турында барды. Гомумән, менә бүгенге дини китапларны тикшерү, бүгенге дини китапларны кайчан тикшерәләр, нинди сәбәпләр кирәк аны тикшерү өчен? Физик затның шикаяте генә җитәме? Менә дини китапларны тикшерү буенча бер нинди система юк. Юстиция министрлыгы каршында инде бер 10-15 ел элек төзелгән инде экспертлар оешмасы бар. Менә ул ничендер инде бөтенләй эшләми, бәлки инде судлар менә процессуар инде ул чыннан да теләсә кемне эксперт итеп чакыралар. Ләкин әйткәнемчә судлар да бу юнәлештә үзләренә җиңел юл эзлидер инде дин богословлар, теологларны чакыру авыррактыр, лингвистларны табу җиңелрәк, психологлар алар һәр инде чат сайын алар кирәгеннән артык күп аларны табалар да алар шуның белән үз проблемаларын хәл итәләр. Һәм шуңа күрә проблема кала. Теологик эштәлеген, дини эштәлеген караучы юк. Менә система юк, ул менә судларның да карар кабул итү менә шушы экспертиза системасының булмавы белән беренче чиратта бәйле инде. Судья әйдә моны тыйк дип эшләнгән түгел бит инде ул. Ул бирә, алар язалар, ул карарны кабул итә, шуның белән эш бара. Процессуаль мөрәҗәгать итәргә мөмкинме дип. Менә мин укып чыктым шушы җыентыкны, миндә бик ошап бетмәде мәсәлән. Мин шикаят белдерә алмам. Миңа да ошамый торган урыннары бардыр. Мин бу очракта бер нәрсәне искә төшерим. Мин указлы мулла булышкысы. Минем әни әйтәдер, ул үзе гомерендә 500 Коръән чыккан, революциягә кадәр укыган, өйрәнгән, белгән кеше. Әйтәдер, мин әтидән сораганнан соң, әнидән сораганнан соң, алар әйтәдер, тегесе нәрсә ничек булай дигән әйткәснән, бер билгә хәтле арада кызыксын, түбәнгә кереп китмә дип әйтәләр иде. Процессуаль яктан мөмкинме? Процессуаль яктан караганда, ул бары тик карала административ кодекслар нигезендә. Административ кодексларда бары тик закон бузылганнан соң гына, закон бузылу әнә шул аэропортларда тегендә монда күренә. Тотып алганнан соң. Нурулла хәзрәт, сезгә бирәсе сорау бар, үз фикерегезне онытмый торыгыз. Без менә бу экспертлар советы турында бик күп әйттек, ләкин икенче ягы да бар. Бездә бит әле өммәттә дип әйтим мен инде бердәмлек тә ул кадәр искитәрлек түгел. Монда инде теге бөтенесен дә әйтеп бетереп сөйләшергә кирәк дип саныйм. Экспертлар советына кемдер керә, кемдер кермичә кала. Без хәтта ислам диненең 1100 еллыгын бәйрәм иткән вакытта да тарткалашырга һәм ярышырга өлгердек инде. Бер Россия Федерациясендә дә монда менә бу кеше нишәп кергән, бу кеше нишәп кермәгән. Юк, ул бик дөрес әйтми, мин булайрак саныйм дигән төрле карашлар туарга мөмкинме шушы совет
булдырган очракта? Мөмкин гафәтәсендә ben үзем бу мәсьәлә белән багышланган әйтим инде без Болгар Ислам академиясе каршында менә дини гыйлемләр шурасы оештыру турында башлаган идек. Башлаган идек түгел инде аның өчен чыга язган идек. Анда без инде менә Салах хаҗи белән дә, Дагестан мөфти белән дә сөйләшеп, бүтән мөфтиләр белән сөйләшеп чыгып, һәрбер менә мөфтияттән анда галимнәр кертү турында сүз булган инде. Шуңа чыгып җиттек дияргә була иде. Шуңа күрә әгәр дә аннан соң инде мин ректорлыктан китте, бу шулай калды. Менә шуны башкарып чыкса, әлбәттә ул менә бүтән Россия мөселманнарының бу өлкәдә зирәк теге экспертиза өлкәсендә ихтиҗларын канәгатьләндерерлек бер оешма булыр иде. Ул нигездә мөмкин. Чөнки менә Кавказ, чыннан да менә Кавказныклар белән сөйләшү җиңелрәк инде үзебезнең мөфтиләр белән караганда. Ул хәтил ителсә яхшы булыр иде. Нурулла хәзрәт, сезнең фикер? Монда шундый кызык әйбер бар. Менә бу Сахих Бухари битендә тыелды, аэропорттагы булган низахтан соң дип әйтегез. Ләкин сорау туа, нишләп бу низахтан соң аның китапларын тикшерергә җибәрәләр? Нишләп мөселман кешесенең китаплары априори ул шик тудырырга тиеш? Монда проблема, менә бу дәүләт тарафыннан проблема. Һәм шулай ук инде дини китапларны, әгәр дә без экспертиза ясарга теләсәк, димәк ышанырга кирәк, синең шушы дәүләтеңдә булган юстициядә теркәлгән дин әһелләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк, мөфтиләргә, академияларга. Алардан башка аерым орган төзеп, тагын буларны тикшереп тора торган орган булачак бит инде барлыкка килә. Бу очракта шулай килеп чыкты. Шулай килеп чыга да. Шуңа күрә алар бердәмлектә эшләсәләр дөресрәк булыр иде. Монда дәүләтнең мөселманнарга ышанганнары күренәчәк. Һәм мөселманнар да инде әлбәттә үзләренең китапларын яклый саклый алачак. Кыскача гына таяну нуктасын билгелик, дөньяви дәүләттә дин иреген тәэмин итүдә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Менә бу мәсьәлә буенча мин шуны әйтер идем. Әлбәттә, монда менә суд турында гына тәнкыйть итү дөрес булмас иде. Дини нәзарәтләренә дә бу эшне инде профессиональ итеп карарга кирәк. Менә Татарстан дини нәзарәтенең мисалын китерергә мөмкин. Менә ул чыгарылган инде Бухари җыентыгы, Коръәнне тәрҗемә иттеләр. Бүген дини нәзарәтләре бу мәсьәләгә үзләре профессиональ килеп, җитдирәк карарга тиеш. Кызганычка каршы менә бик җиңел юл сайлыйлар инде. Алар да әйдә мин Сахих Бухарины тәрҗемә итәм. Әйдә мин Коръәнне тәрҗемә итим дип, ул җиңел юл тәрҗемә ягыннан. Әгәр дә инде алар уйласалар, менә Коръән тәрҗемәләре бар, шуңа күрә әйдәгез аларга тәфсирләрне, аны аңлар өчен китапларны күбрәк тәрҗемә итик дигән юл бүген иң дөрес юлларның берсе. Аннан соң дөньявилык ул контрольдә тоту һәм изү түгел диннәрне. Дөньявилык ул диннәргә үсәргә, һәр дингә үз уңайына үсәргә ирек бирү дигән сүз. Менә шул таяну нуктасы булырга тиеш дип саныйм мин монда. Сезнең фикерегез? Минем фикерем буенча, беренчедән дин әһелләрен экспертларга кертеп булмый торгандыр, дин әһелләрен, дин белгечләрен кертергә, теологларны кертергә кирәктер. Ул бер якны карарга тиеш түгел. Мөселманның сәҗдәсе 4 мәсгать бар. Кем булай тота, кем булай ышана дип әйтеп. Алар ниндидер киңәшче булырга мөмкин. Алар ниндидер белгеч булырга мөмкин, эксперт түгел. Минем уйлавым буенча, монда әлбәттә кем генә бу мәсьәләне караса да, тагын бер сорауга җавап бирү итем тиз генә. Ни өчен менә аны карадылар административ эшне, ни өчен шул низах чыкты дип, аэропортта дип. Алар тик торганда гына китереп чыгармыйлар, ул низахны белеп торырга кирәк, аның процедурасын таможня үзе үткәрә. Анда белгечләр бар. Бу китап әгәр дә 20 булмаса, маслы күләм булмаса, маслылы булмаса, таратырга алынган китап дип табылмаса, аны тикшермәйләр. Аңлашылды. Сезнең фикер? Дини нәзарәтләре тарафыннан, мөфтиләр тарафыннан персональ рәвештә Хайр-Фатиха бирелгән китаплар аннан соң чыккан шулук исем астында, шулук атамада, шулук темага чыккан аның киләсе изданиялары беренче изданиягә караганда начаррак. Моны сезгә белеп әйтәм. Һәм шуңа күрә әйтәм, дини нәзарәтләре белән эшләсеннәр алар, һәм эшләүне эзмәсеннәр. Безнең Калям Шариф перевод смыслов чыккан иде. 19 елда менә 20 елда Сахих аль-Бухари чыкты. Ашып карасагыз, анда бара одобрено муфтиятом Дагестана дип мәсәлән. Одобрено муфтиятом такого-то. Тагын бара. Ник дигәндә, менә бу әкренләп экспертларга инде бер адым. Чөнки тәрҗемә кылынды берләр тарафыннан, тикшерелде икенче муфтият тарафыннан. Һәм аннан соң әгәр дә ашып карасагыз, язылган одобрено экспертным советом, шундый номер астында. Һәм ул номер, как нак менә безгә мөмкинлек бирә бу китап ачырга. Аннан соң игътибар итегез. Нинди генә китапны алсагыз да, ГОСТ бар. Штрих-код булсын, ISBN, ул булсын, УДК ББКлар булсын,
нинди генә дини китапны алсагыз да, ачып карагыз башта, бармы ул? Бармы? Әгәр дә юк икән, бәлки аны гомумән дингә каршы кешеләр чыгарадыр. Нурулла хәзрәт, сез Китап булмый таянып анысы. нәрсәдә күрәсез? Һәр нәрсәдә Аллаһы Тәгаләнең рөхсәте белән, кудрәте белән эшләнә. Һәм һәрбер нәрсәдән дә дәрес алырга кирәк. Менә бу очракта да без дәрес алырга тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәтен яклар өчен, Бухари хәдисләрен яклар өчен, динебезне яклар өчен мин нәрсә эшли алам дип, һәр мөселман кешесе шушы очракта үзенә сорау бирергә тиеш. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без дин өлкәсенә дәүләт ягыннан да караш ташларга тырышып карадык. Ләкин нәрсә генә булса да, дөньяви дәүләт иң беренче чиратта үзенең кануннары белән көчле. Һәм ул кануннар алга таба тагын да гадилрәк һәм камилрәк булсын дигән теләктә калабыз. Дини китаплар укучыларда да, тикшерүчеләрдә дә сораулар тудырмасын иде. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.